кипи бол домой Татарстан президентын шулай үзебізше қоршолалар. Өзбекстанның иң матур қунақанелерінің бірсіне татар іштимағы ұйышмалары вәкілләрі, мәдәниет қызметкерләрі, бизнес вәкілләрі жиылды. Коридорда татар күйләрі гармон тауышы яңғыры. Рүстем Миңнехановның һәр килеуі Өзбекстан татарлары үшін зур бәйрәм. Тілегізді, динегізді, милләтегізді сақлауда үлеш кірткеніңіз үшін сіз үштәтуі, сіз ғабына үшін қызмет қабыт өлемілі. Бұл сіздің көңілігізді біз татар кішісі боларақ, шуай милләт үшін күрешкен кішілерге Өзбекстанда бүгін 32 миллион кіші еші, 300 мүні, яки 1% татарлар. Бұ дүниядағы ең зұр татар диаспораларының бірсі. Милләттәшләрібіздің көпшілігі 150 мүн кіші Ташкент хәм Ташкент үлкәсінде ғымыр ете. Бұхара хәм Бұхара үлкәсінде 7 мүн ярым татар еші. Тарихи ватанларын соғыналар, томырларын ұнытмайлар. Шын біздіңше матур, милли күйлер яңғыраттылар, тарих битлерін яңғарттылар. Мы всегда помним наши корни, помним, как наши деды-отцы защищали родину. Өзбекстанда яшәүче татарлар белән Рөстәм Миңнеханов даими очраша, соңгы тапкыр 2017, 18, 19 елларда күрешкәннәр иде. Бүген бик зур бәйрәм. Көндә бит президент Татарстаны килми монда. Шундый зур 60-тан зыят кешеләр килгән, бизнесмендер килгән, мәдәният кешеләре килгән. Без көтәбез шундый очрашуларны. Безләр өчен ул үзбәкләр әйтәләр, дәрт диләр, мәдәт диләр. Без җанландыра безне. Һәр килгәне безнең йөрәгебездә, безнең аңгыбездә зур-зур эз калдыра. Чөнки президент белән очрашу без Өзбекстанда яшәүче татарлар өчен бик зур горур. Безгә ярдәм итеп, безне тагын да яңа-яңа баскычларга чыгуга ярдәм итеп килеп китә. Татар иҗтимагый мәдәни агарту үзәге Ташкентта 90-нчы елларда угышам. Сентябрь аенда аның 30 еллыгын билгеләп үтәчәкләр. Президент белән очрашуда тантананы оештыру мәсьәләсе хакында фикер алыштылар. Үзбекстанда Татарстан йортын булдыру тәкъдиме яңгырады. Тел һәм аны саклау мәсьәләсенә игътибар иттеләр. Яшьләрне татарча өйрәтергә, безнең внукларны, балаларны татарча өйрәнсеннәр дип. Үзбәкләр, татарлар, без бит мусульманбыз, без бер семья кебек яшәйбез менә Үзбекстанда. Сабантуйлар турысында, бәйрәмнәр турысында, һәм дә экономический форумлар турысында сөйләшеп, не только вот отдыхать надо, но и работать тоже. Шуның өчен, когда хорошо работа идет, и отдыхать веселее дегендей. Татар телендә аралашыр өчен мөхит тудырырга, Үзбекстан телевизион каналларында онлайн татар дәресләрен яктыртырга, Сабантуй бәйрәмен зурлап оештырырга Татарстан президентына шундый мөрәҗәгатьләр юлладылар. Менә монда әйтелгән сүзләр буенча эшләрне барабыз, менә нәрсә конгресс буенча нинди эшләр һәм хөкүмәт җитәкчеләре белән сөйләшәбез, менә бу телевизион каналлар буенча. Бұл Өзбекстанда татар қызы бәйгесіндә уздырашақлар, Татарстаннан жир һәм бию ансамблен қунаққа шақырға тілейлер. Өзбекстаннан Айгүл Бәдірдинова, Сәрвинас Каримова, Мирзакир Мирсагатов, Яңа ғасыр каналы. Күтілмеген қунақ күттіріп кіне интернет шілтерлеріне де келіп жетті. Қазір бұл фильмнің барлық серияларын тайынлы ру сайтында қорап болады.